Приветствую вас in аэропорт форма Нигершишиг Уралмеган. Сегодня 20 of May 20:40 year Moscow time 20:00. Dear ladies and gentlemen, рейс Нью-Йорк Актаниш компании Бистро Вечерок is ready на взлет. Пройдите к выходу number 1. Ола ерден белән кичкенә йөреп чыктым бугай. Доброе утро, дамы и господа, говорит командир самолета Хусаинов Ленар Наилович. От имени всего экипажа и авиакомпании «Быстрый ветерок» приветствую вас на борту самолета. Наш рейс выполняется по маршруту Нью-Йорк-Актаныш. Время в пути составит 3 часа. Займите свои места. Просьба выключить мобильное устройство и ноутбуки. Пристегнуть ремни безопасности. Хорошего полета. О, olmaz. Сенме бұл? Гимназияға барғанда да матайың сүніп қалғаны, Нью-Йоркқа нешек барып шықтыңсың сен? Мәктәпне бітіргенге инде 18 ел. Сен хаман үсе алмағансың. Әйе, мин. Матайда йөреп булмагач, аны сатып дөнья күрергә килдем. Мин дә сине танымый торам. Син дә инде картайып бетеп, хаман шаярга өйрәнмәгәнсең. Қойда эләктемсең мин? Әллә үлдем инде? Алмаз, син монда нишлисең? Без әллә җәннәткә эләктек. Хей, минем белән булгач, җәннәт булмый инде бу. Кайдан килә бу тавыш? Кара, ишек. Тавыш та шундан килә бугай. Гол! Су! Күрдегезме инде, а? Так, бәй, каясы ул шайба? Так, киләмен дә. Ну-ка, сумкаңа күрсәт. Юк әйбит. Так. Кая, шайбаны күрмәдегезме? Так, ну-ка, кесәң аша, быстро дим. Так, юк. Кемдер килә? Киттем. Ой, кая төште инде бу, кая төште? Все, бетте, тәрәзә ватылды инде. Менә кая икән, ярый, тишелмәгән инде. Һәр берәрсе килгәнче кашырга кирәк, кашырга. Мында басам, мында да күрәләр, мында ракка сукарым әле. Ойдар, кил мында. О, сәлам була. Кара, ничек ваттым, туп белән. О, ләгә икән сиңа малай, куып чыгаралар, отвечаю. Юк инде. Әнә, мин икән кара, шайба белән ваттым. Но, борчылма, сине дә куачаклар. Все, капец, точно куып чыгаралар. Апаныкына бәрелдем сәпит белән. Әйттем мин, 3нче тәгәрмәч кирәк әле дип. Раил, кил монда, кил. Сәлам егетләр. Сәлам. Раил, кил, каш димен, һәр берәрсе күрсә. Ого, вот это взрыв. Вот қызық булачак бүген. Көйлә, кил, кара, әйдә, утыр. Қара. Хәзер безнең воспиталка шартлычак. Охо! Хәерле иртәләр, балалар. Әйдә, Ралиф, әйдә, кер. Эй, акыллы да инде ул. Инде аны. Шигырыңны ятладыңмы, балакаем? Апа, шитәзе килә. Потом барысы, соңрак, Ралиф. Айгел, киләле монда, Айгел. Син кызый тагын Данисны Мөслим Оренбургтан ераграк дип алдасаң, точно кайтып китәсең. Монда минут сайын Мөслимдә биючеләр күбрәк дип Оқтанышларның жанын ашауын җитмәгән, син Оренбургларга тотындыңмы, кызый? Ну смотри. Опа, инде. Я больше так не буду. Пошутила гына бит. Опа, грех не посмеяться. Алар бит Оренбургны әлемнән шут кенә тегендәрәк дип уйлыйлар. Вот юк ашырмаклары. Ярар, телеңә салынма, кара аны. Опа, sizge jili ürmüymüsün biraz? Опа, salgınçarak diyeyim. Слишком saf hava kırmayayım mı? Аңламыйм сине, Айгөл. Бар әле, утыр әле,
Опа, ну artık tanış değil mi? Mine, opa, Bulut bilen Oydar yukmayla diyeyim. Tog'in biror narsani otqanlarmanlar. Qo'yalar, qo'ya, shig'ig'iz ali. Qo'yasiz. Ну все, bu yo'li toshni quvib chiqaramiz sizni. Bo'lmay bular yigitlar. Hoppa, biz bitniq bek motor biyo o'yrandik. Bizning biyoni ko'rgach, butunisi oq deyashaklar-da. Bizni Sama Iliza Ingilevna olashaq. Voy, nindi biyom ekan u. Yegiz ali, biyib ko'rsatigiz ali. He's still all alone in the darkness, and the way back home are endless. 'Cause his life is on a fire, that's his one desire. That's his one desire. Bet bitin taşlar, bit bitin başlar. Sen diş bitin zatlar, ешкімге айтпа, астар тамыты. Где твой план, что все это заработало? Гонишься за модой, пискаешься баррикадой. Мои тараканы не спят уже давно. Ментом гиттім арықтап жоқ, ты не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это брат, ведь ты под определенных. Неосознанно все делаешь шаг. Эй, реагенты, чекни глаза. Кармане 5-5, топ-та. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody, so we gon' dance until we come through. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Слушайте, опа, ну сколько можно? Bu атаклы баянчылар элемгә җиткәннәр и почти уже. Үйгә кайтабыз диләр. Әйе, Айгөл бер 10 минутлык юл дигән иде. 5 сәгать бардык. Ой Аллам, тагын әлемгә киткәннәрмени? Тукта, кой әле минем Ралиф. Ралиф синең пишитәсең киләдер бугай балакаем. Ей, мен пишиттим инде, болды. Всё. Пустой осень пройдет золотая, метель бушевать перестанет, и солнце, смеясь и сверкая, начальные классы заглянет. Здесь знания новые спешили, мы с первым учителем вместе росли, удивлялись, дружили и пели любимые песни. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Наш класс озорной и веселый, зачеты, уроки, задачи. Сегодня начальная школа нам в жизни желает удачи. Откроются двери снова, ты встретишь своих первоклашек. Мы знаем, начальная школа, ты в сердце останешься нашим. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Ел сизелми дә үтеп киткән бит. Әйе, Алмаз. Мәктәпкә беренче адымнарыбызны алган, хәрефләр танып, укырга, язырга өйрәнгән чаклар. Әйдә, күрше класска да кирип чыгык инде. Ой, ераграк киттек бугай. Бу бит безнең инде 9 классның соңгы звоногы. Булган икән рәхәт чаклар, мәшәкатьсез чаклар. Егы турында бөтенләй дә уйлаш юк иде. Сагынам мин ул вакытны. Исеңдәме? История дәресендә без акчага чебен тота идек. Исеңдәме, ничек без 2021 елның соңгы звоногында елап басып торган идек? Әйе, бигрәк трогательный иде бит. Юкла инде трогательный булганга түгел. Без ул көнне иртәнге 7дә килеп, химиядан контрольный эшләп чыккан идек.
Көмеш тавыш тынлый, йөрәкләрдә шыңлый. Соң мәртәбә шыңлый кыңгырау. Якты юллар теләп, матурлыкка өндәп, сау булгаша соңгы кыңгырау. Вакыт буенча сәяхәт итә торгаштан, ниһаять, без үзебезнең соңгы кыңгырау бәйрәменә килеп эләктек. Бу минем өчен иң кадерле вакыйгалар. Беләсеңме, Таңсылу, мин ул вакытларны ничек сагынам.